Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Эфирда имамнан сырык тапшыруы, ягъни сездән килгән сорауларга шушында имамнарыбыз, остазларыбыз, укытучыларыбыз һәм инде мөхтәсибләребез белән берлектә җавап таба торган тапшыру. Әлбәттә, әле сездән килгән сорауларны без кабул итеп алабыз. Әле сездә сораулар калган булса, аларны uznaim@huzur.ru дигән электрон адреска юллый аласыз. Инде бүгенге тапшыруга килгәндә, безгә бүген кунакка Казаныбызның баш мөхтәсибе кунакка килде Рөстәм хәзрәт Вәлиуллин. Рөстәм хәзрәт, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Мин бик шат сездә катнашуга һәм дә Алла ярдәме белән үзебезнең белемнәребез белән уртаклашырга Аллаһ Тәгалә җиңеллек бирсен. Амин, шулай булсын. Без дә бик шат сезне шушы студияда күргәнгә. Инде сораулар шунда да бик күп килә хәзрәт. Вакытыбыз да бик кысан. Әйдәгез шуңа күрә сузмыйча башлыйбыз. Беренче сорау: Иле намазын укыганда беренче 4 рәкъәгать сөннәтне укымыйча, калган иләдән соң булган 2 рәкъәгать сөннәтне генә укырга ярыймы? Хәзрәт, инде әйдәгез, мин гомумән сорауны зурайтып кына бирәсем килә. Бар фарыз намазлар, бар сөннәт намазлар, шул фарызларның я алдыннан, я артыннан. Гомумән менә шул сөннәт намазга карата безнең фикеребез нинди булырга тиеш? Теге без аларны фарызны укыганнан соң, яра бу сөннәтне көне калдыра алабызмы? Әллә инде гомумән менә мәсәлән берсен укыйбыз, берсен укымыйбыз, яки инде 4 рәкъәтне укыдык, фарызны укыдык, илә 2 рәкъәтне укымадык, яки 4 рәкъәтне укымадык, илә фарызны укыдык һәм 2 рәкъәтне укыдык. Гомумән бөтен шартны карап китсәк иде. Кеше монда берәбер бар ялкаулык һәм шул монда үзенең урынын ала. Адам баласының күңелендә урынын ала. Шуңа күрә мөселман кешесе берәбер аңларга тиеш, ялкаулык белән кызганычка каршы сөннәтләре, намазларыбызның сөннәтләре шушы ялкаулыкның тәэсирен күрәләр үз өстендә. Нинди рәвештә ул сөннәтләрне калдыру барлыкка килә. Әлбәттә, идеалда фарзын, сөннәтен бергә утырып укырга кирәк. Ни дисәгез, ул сөннәтләр тәртипле сөннәтләр дип санала, яки башкача әйткәндә 5 вакыт намазның аңа ябышкан сөннәтләре булып санала. Ябышкан дип килә, раватиб намаз 5 вакыт намаз булса, аларның сөннәтләре дә инде алар бөек сөннәтләр. Бөек сөннәтләр 4 рәкъәт сөннәте белән 2 рәкъәт илә намазы мисалында алдык. Илә намазы мисалында мин дә әйтеп үтәсем килә. 4 рәкъәт сөннәте белән 2 рәкъәт сөннәте арасында кыйммәтләр 4 рәкъәт сөннәте. Ник дисәгез, Расул Әкрәм саллаллаху алейһи ва саллям үзе безгә хәбәр иткәне буенча, зәвал вакытында күкләр капкасы ябыла. Капусы безнең борынгы татар телендә капусы, аны капка инде ул. Теге күкнең биек капкасы ябыла зәвал вакытында. Ябылганнан соң илә намазы кергәннән соң ачыла. Шуннан соң Расул Әкрәм саллаллаху алейһи ва саллям бик күп фирештәләр иңә ди. Шуңа мин аларны намаз укыган рәвештә каршы аласым килә. Расул Әкрәм саллаллаху алейһи ва саллям ул 4 рәкъәт өлешен 4 рәкъәттә 2 рәкъәттә укыган, ләкин 4 рәкъәтнең дәлилләре Ханәфи мәзһәбендә көчлерәк. Безнең вообще гомумән безнең мәзһәбтә дәлилләрнең көчлерәге алына. Шуңа күрә менә күбесе шок каталар. Ник сез диләр, фарыздан соң, шулык илә намазының фарыздан соң сразу диспут тартмыйсыз диләр. Расул Әкрәм хадислар бар бит, диспут тарткан дип. Юк, ягъни дөрес, ул хадислар бар, диспут тарткан хадислар. Ләкин диспут тарткан хадислар бу илә намазының соңгы 2 рәкъәт сөннәтнең хадисләренә караганда бик күпкә зәгыйф. Ул теге зәгыйф хадис түгел, дөрес хадис, ләкин мисал өчен 2 рәкъәт сөннәтен исбатлаган хадислар көчлерәк. Бик зур порядокка көчлерәк. Тегеләре, мисал өчен илә намазын гына мисалында эшләйбез инде. Әйттем, беренче 4 рәкъәт сөннәте, икенче соңгы 2 рәкъәт сөннәте караганда кыйммәтрәк дидем беренчедән. Ул кыйммәтрәк, ул дороже. Фарыз ул теге бүтән бәяләргә, бер бәягә дә сыймый торган гыйбадәт. Аны бәясен без белә әйтә алмыйбыз. Аның бәясе Аллаһ белән генә элемтәдән тора. 2 рәкъәт сөннәтнең мәртәбәсе зур, ләкин тәсбихнекеннән ким түгел. Шуңа күрә безнең Ханәфи мәзһәбендә илә намазын, акшам намазы һәм ястү намазыннан соң 2 рәкъәт сөннәтләрне без тәсбихтән алда укып куябыз. Ник дисәң, аларның дәлилләре катгыйрак, көчлерәк.
аларның дәлиле көчлерәк. Безнең мәзһәбтә шундый категория бар. Дәлиле көчлерәк булганын алдарак эшләнелә. Ник дисәгез, кеше хәлен белеп булмый. Мисал өчен, кешенең гомере беткән булса, ул инде беренчерәк дәлиле көчле булган гамәлне эшләп өлгерергә тиеш булып санала. Менә шул. Инде теге нигә килгәндә, кеше иң беренче танырга тиеш. Калдырды икән сөннәт намазын, ул сөннәт кенә диергә ярамый. Ул бик сөннәт, ләкин мин ялкау диергә тиеш. Бу дөрес үзеңә үзең аңлату була. Ул бик сөннәт. Мин аны яратам, яратырга кирәк сөннәтләрне. Мин аны үтәргә телим. Ялкаулыгымны җиңгән саен үтим диергә тиеш, һәм үтәргә тиеш ялкаулыгын җиңгәннән соң. Ләкин ялкаулыгы мизгелендә аның сөннәт кенә диергә ярамый. Сөннәт кенә диергә ярамый, сөннәт кенә юк. Бездә сөннәт ул зур урын тота. Ул башка мәзһәбләрдә ваҗиблар тирәсенә якыная. Безнең мәзһәбтәге сөннәткә хөрмәт һәм аның дәлилләре. Әгәр дә Ханафи мәзһәбендә сөннәт икән, димәк аның дәлиле зур. Тырнак кисү сөннәтме? Дәлиле зур. Чәч кисү сөннәтме? Дәлиле зур. Башка анда сөннәт. Ләкин илә намазының соңгы 2 рәкаты белән акшам намазының һәм ястү намазының 2 рәкат сөннәтләре, соңгы 2 рәкат сөннәтләре белән тәсбих арасында 2 рәкат сөннәтнең дәлиле күпкә куәтлерәк. Бу именно бу махсус рәвештә әйтәм, хадис фәне, гулумул хадис дигән фәнгә таянып әйтәм мисәгә моны. Моны башка мәзһәбләр инкар итә алмыйлар, галимләре инкар итә алмыйлар. Ханафи мәзһәбе бөтен мәзһәбләрнең бишеге, калган 3 мәзһәбнең бишеге, калган соңгы 2 мәзһәбнең бишеге теге тулысынча Мәлики мәзһәбен өйрәнеп, аларның җыентыкларына урыс сүзен кулланып шикарный шәрехләрне язганнар Ханафи галимләре. Абу Ханифаның укучылары Мәлики мәзһәбенең китапларына шәрехләр язганнар. Монда әйтәм бит иң күркәм, иң көчле шәрехләр Ханафи мәзһәбе шәрехләре. Шуңа күрә безне нәрсә дисәң әле Ханафи мәзһәбе ул безнең bütün мәзһәбләрнең бишеге. Шулай була күрсен, татар халкы Ханафи мәзһәбенең бишегенең иң күркәм түшәгендә ята. Менә шуны без аңларга тиешбез. Хәзрәт, сөннәт намазлар кыямәт көнендә кешегә нәрсә бирә? Мәсәлән, кеше әйттегез ялкаулыгы аркасында чыгып калдырды сөннәт намазларны бинде. Инде 2 төрле фикерне әйтәсем килә. Мәсәлән, беренчедән бу пәйгамбәр сөннәт шафагат. Менә аны аңлатып китсәгез, инде кыямәт көндә кеше нәрсәдән мәхрүм кала. Икенчедән, мәсәлән, фарыз намазларда безнең берәр төрле кимчелек булса, сөннәтләрдән белән булышала. Менә бөтенесе аңлатып китсәгез, инде кеше нәрсәдән мәхрүм кала? Кеше әлбәттә монда теге һәрберебез кимчелекле, монда бердә бу мәсьәләдә идеаль кеше юк. Кемдер башка кешегә бармак төртеп әйтә икән, син сөннәтне калдырдың дип, ул кешенең тынычлык белән үзенә әйтеп була, шул аның бармагын көзгә куеп, үзенә кара дип әйтеп була. Монда кимчелек бөтенебездә бар, без кешеләр. Югыйсә нәрсәне югалтабыз без. Аны әйтә алам. Менә сез дөрес әйттегез, фарыз намазында җибәрелгән, намазның фарыз өлешендә җибәрелгән кимчелекләрне юк итәргә сөннәтләре ярдәм итә, әгәр дә син фарызны бер үзең генә укысың икән. Фарызны җәмәгать белән укысың икән, имам булып түгелме, синең фарызың кимчелекләрен җәмәгать белән уку Ханафи мәзһәбендә сөннәт, ләкин ул бүйек сөннәт, аны калдырырга дип әйтергә ярамый. Ләкин шул сөннәте генә дә җәмәгать белән намазны укуда кешенең шәхси намазында җибәргән кимчелекләрен юкка чыгара. Инструментариясен әйтәм инде. Кыямәт көнендә сөннәтне белә торып калдырган кеше, белә торып, ләкин ялкаулыгын атанып түгел, кирилек белән калдырган кеше пәйгамбәребезнең шәфагатеннән, пәйгамбәребезнең яклауыннан дип әйтим инде. Пәйгамбәребезнең кыямәт көндә яклау хукукы була. Шәфагат ул яклау дигән сүз, безне яклап чыгу дигән сүз, безне яклап чыгу хукукы була ва Расул Әкрам саллаллаху алейхи пәйгамбәр Мөхәммәд саллаллаху алейхи безне яклап чыгуыннан
мәхрум булабыз, әгәр без моны кирилек белән калдырсак. Менә нитеп инде, менә үтисе килми дип әйтеп, ялкаулыкка үтисе килә, ләкин шушы ялкаулыгым җиңде дигән рәвештә булса, анда әле шәфкатькә өмет бар, ләкин барбыр шелтәгә дә урын бар. Кыямәт көндә ялкауларга шелтә зур була. Ялкаулык ул ялкау мөселман шайтанның дусты булып санала. Шайтан үзенә дус итә кемне? Исерекне, хыялыны, ялкауны. Мөселманнардан. Исерек мөселманны ярата шайтан, дус итә, хыялыны, теге мечтательны, хыялыны һәм ялкауны. Истә калдырырсың, ярыймы? Бу хәзер буларга да шәрх бирсәгез, кичкенә генә нинди юллар белән бу кешеләрне шайтанга дус итәргә җиңелрәк, кулайрак, ни өчен шушы кешеләрне? Ул кешеләр ни диннәрендә, ни дөньяларында уңышка ирешмәячәкләрен белгәнгә күрә, ул безнең арабызда андыйларны ярата. Хыялый, ул хыялында яши. Ул реаль тормышка тәэсир итми. Исерек тормыш алып баручы кеше үзенең тормышын җимерә. Һәм мөселман булмаган кешеләргә, мөселманнарга каршы дәлил булып тора. Әнә мөселманнар үзләре дә шундый какой малайлар дип әйтергә мөмкинлек бирә. Һәм инде ялкау инде ул. Ялкаулык бик страшный, бик ни кабахат сыйфат ул. Ялкау белән эшләп арыган, ял иткән кешене бутырга ярамый. Кайбер кешеләр, алар инде менә теге кеше эшләп арыган һәм йоклап ята икән, ул аңа килеп юлуга һәм нәрсә көннәр буе йоклап ятасың дип мәзәклиләр. Алай мәзәкләргә ярамый, син кешенең нәрсә эшләгәнен белмисең, теленне ике тешең белән тешләп үздә бошы сүз әйтмә кешегә. Кеше йоклап ята икән, ул ялкау түгел. Ялкауларның бер авырулары бар. Алар йоклый алмаулык белән интегәләр. Эшләп арыган кеше генә йоклый ала. Ник дисәс, йокы ул ниғмәт, йокыдан мәхрүм булу ул никмәт. Никмәт дигән сүз унда Аллаһ Тәгаләдән газап дигәнне аңлата. Урысча бессонница дип атала. Бессонница шайтаннан, тәмле йокы Аллаһтан. Машаллах, бөтенегезгә бәрәкәтле йокылар насыйп булсын. Амин. Хәзрәт, инде шушы сөннәттән ерак китмичә, пәйгамбәребезнең ярату дигән әйбер бар динебездә. Мәсәлән, сөннәтләрне калдыру пәйгамбәрне яратмаудан да килә дип әйтә алабызмы, яки болай дип әйтү ярамыймы? Чөнки андый фикерләр дә бар. Менә бөтенебез дә белсәк иде, шәхсән үзем дә дип әйтәм. Пәйгамбәребезне яратмау гына сөннәтне калдыруның сәбәбе түгел. Сөннәтне калдыруның сәбәпләре күп булуы мөмкин. Мин әйткәннәре, мин искә алганнары, алар фундаментальный, теге иң таралганы. Ләкин ул пәйгамбәребезгә күркәм хис дип әйтик әле башта. Ярату дигән сүз теге шундый әле теге без инде киң мәгънәдә алдык. Күркәм хисне юкка чыгарырга мөмкин. Пәйгамбәребезгә карата күркәм хисне. Пәйгамбәребезгә мәхәббәт барлыкка килсен өчен кеше бик зур юл үтәргә тиеш. Пәйгамбәребезнең үткән юлыннан 100дән 1 үтсә, мөмкин ул аңа ярату хис туу ихтимал. Тулысынча үтүе урыс әйткәндә невозможный хәл, теге булмас хәл. Пәйгамбәрнең юлын беркем дә үтә алмаячак, аны кебек беркем дә яши алмаячак. Менә карагыз, бер генә мисал. Пәйгамбәрбез гомер буена бер кашанда кроватта йокламаган. Кроват дигән мәгънәдә. Хатыннарны әйтмим, алар мөмкин йоклагандыр. Ләкин пәйгамбәребезнең йоклау урыны идәнгә җәелгән әнә шул теге киләм булган. Аны да бер каткана җәйгән үзе. Бу аның пәйгамбәргә хас сыйфат. Моны без гади кеше практикага теге тәҗрибәдә куллана алабыз, ләкин кыска вакытта гына. Иртәме, соңмы аның пәйгамбәребезнең тәҗрибәсен үзенең тормышына керткән кеше иртәме, соңмы аны иләнгән булса, бигрәк тә хатыны шапалак белән кыйны-кыйны кроватка менгезеп аткыза. Булай булмый, тилермә дип әйтәчәк аңа. Ул монда хаклы була. Пәйгамбәрләр кебек без булдыра алмаячак, без андый дәрәҗәдә. Пәйгамбәрбез уникаль кеше булган.
аңа мәхәббәттә саналган кешеләргә генә бирелгән. Шуңа күрә аларны кемгә Пәйгамбәребезгә мәхәббәт бирелгән, шуңа юлыксаң, шуның чапанына ябышып, чапанын үбеп, шул кеше белән бергә булырга тырышырга кирәк безгә. Юлыгасыңмы, юлыкмыйсыңмы, бәхет өлеше. Бәхетең булса юлыгасың, бәхетең булмаса, шунда бәхетең булмаса, бу мәсьәләдә юлыкмаячаксың. Ләкин шуңа юлырга өмитләнеп яшәп, кешеләр белән яхшы муамәләдә булырга кирәк. Һәм Пәйгамбәребезгә тулы мәхәббәте булган кешегә юлыгуына өмитләнеп яшисең икән, әле шушы өмет туган кеше җир йөзендә шуңа ирешми калганы юк. Менә бу бик бөек хәл. Алайса шушы сырдан ерак китмичә генә Пәйгамбәребезне хадисе бар бит инде шундай саллаллаһу мине беренче урында яратмыйча торып, менә бу мәсьәләдә безгә инде чын күңелдән ярату әле булмаса да, шушы яратуга ничек килергә, менә күркәм хискә ничек килергә дип әйтик инде. Күркәм хис. Тәрбияләргә ничек аны? Күркәм хисне менә әлеге дә баягы беренче пунктта искә алынган мәсьәлә, аның сөннәтләрен тормышына кертә килгән авырлыкларны сабыр ит. Аның фарзлардан тыш, фарзларны үтәп калдырып түгел, фарзларны үтәргә өйрәндең, сөннәтләрен тормышына керт, сөннәтләрен камилләштер. Сөннәтләрен камилләштерү өчен иң әз дигәндә 20 ел китәчәк. Иң әз дигәндә. Тулы гыйлем белән бу. Син Пәйгамбәребезнең телен, туган теленнән яхшырак белгән чакта да иң кәм дигәндә, иң аз дигәндә 20 ел китәчәк. Бик авыр юл. Расул Әкрәм саллаллаһу алейһи үзенең юлын безгә 23 ел буе күрсәтеп калдырды. Югыйсә аның беренче 40 елда безнең өчен әле уфуктагы булган бик еракта зур максат. Ләкин соңгы 23 елы аның безнең өчен ул канун. Ул безнең өчен канун. Шуңа күрә инде Расул Әкрәм саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең шушы Пәйгамбәрбез алейһиссалату вассаламның сөннәтләрен тормышыбызга кертергә кирәк. Аның сөннәтләре булай гына барлыкка килмәгән. Расул Әкрәм саллаллаһу алейһи ва сәлләм сөннәтләре турында булай дип безгә хәбәр итә. Моны Абдулла ибн Аббас аның ике туган буламы татарча, инде ике туган кардәше, двоюродный брат урысча. Абдулла ибн Аббас, Габбасның, Пәйгамбәребезнең абзыйының малае. Нәрсә дип әйтә? Ул Пәйгамбәрбез шушы үзенең агайнысына әйткән. Миңа дигән Җәбраил алейһиссалам сөннәтләрне Куранны өйрәткән кебек өйрәтте дигән. Ничек Куран аятларын өйрәтте, шулай итеп таслап Пәйгамбәрбезгә сөннәтләрне өйрәткән. Шуңа таянып дин Абу Ханифа мазһабының дин галимнәребез, безнең мазһабның галимнәребез әйтәбез. As-sunnatu ma wazaba, гарәпчә булай инде монда гафу итегез. As-sunnatu ma wazaba alayhi Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve ashabuhu nəsənoта. Sünnet ul nəsədirdi. Ул Rasul Əkrəm sallallahu aleyhi ve sellem үтәвендә үтәвен дәвамлы иткән әйбер, ул һәм аның сахабалары дәвамлы иткән әйбер. Ул сөннәт булып тора. Пәйгамбәребезнең сөннәтенә тәңгәл булып тора. Пәйгамбәребезнең сөннәте тәңгәл булып тора. 4 халифаның сөннәте. Абу Бакрның, Омарның, Усманның, Галиның. Пәйгамбәребез алейһиссалам bir sünnet kaldırgan iken, Abu Bakr, Umar, Osman, Ali үзгәртмәгән икән, бу шулай кала. Abu Bakr үзгәрткән икән, ниндидер үзгәреш киткән икән, бу мәсьәләдә Пәйгамбәрбез бүтәгәнгә үзгәреш киткән икән, алар көтмәгәннәр икән калганнары, Abu Bakr Сиддикның буенча барабыз. Әгәр дә Умар киткән икән, булар үзгәртмәгән икән, Осман, Ali үзгәртмәгән икән, Умар белән Осман киткән икән, үзгәрешләр Османның белән Ali киткән икән, Ali'ник белән барабыз. Misal getirəm, birdən bir misal. Ул taravih namazı. Ул bizning bütündə ən ağır məsələ. Ramazan ayı sayın müsəlmanlar türlü qılınırlar. Resul Əkrəm sallallahu əleyhi və səlləm taravih namazını cemaat bilan oxumağan. Resul Əkrəm sallallahu əleyhi və səlləm 20 rəkat oxumağan. Resul Əkrəmdən taravih namazında tulu Qur'an çıxı biz bilmiyoruz.
вообще мен андай хадиске юлуканым юк. Мен сезнең теге тыйнак муллагыз мен андай хадиске юлуканым. Пәйгамбәрбез алейһиссалату вассалам тәравих намазында Куранны хатим итте дигән хәбәр юк миндә. Кулда хәбәр юк. Пәйгамбәрбез алейһиссалату вассалам идә намаз укыган, регуляр рәвештә чыгып сахабәләрне куатырган булган, тәравих намазы фарз түгел, фарз булуыннан куркам дип. Ләкин сахабәләр пәйгамбәрбезгә мәхәббәтләре көчле булу сәбәпле алар инде инстинктуаль рәвештә, инстинктив рәвештә пәйгамбәрбез нәрсә кылына шуны кылырга тырышканнар. Алар хәтта пәйгамбәрбезнең рәкаатын ишек астындагы шәүлә үзгәрешеннән санап барып, якынча кемне хәтлек санады шул хәтлек укыганнар. Шуңа күрә төрле рәвештә тәравих намазы уку хәдисләре җыелган, җитәрлек. Төрле рәкагат саны, рәвеше төрле. Умар ибн Хаттабка кадәр бу хәл саклана. Умар ибн Хаттаб радиллаһу анһу әйтә, бу урыш әйткәндә безобразиене, бу тәртипсезлекне тәртипкә салырга кирәк ди. Умар ибн Хаттаб 20 рәкат безгә бүләк итә. Без шуның буенча барабыз. Ханафи мазһабыннан соң Ханафи мазһабы вакытында Имам Малик мазһабы булды. Имам Маликның минхажы, Имам Маликның методикасы аның Абу Ханифадан аерыла, биккә аерыла. Абу Ханифа Куфа җирлекләрендә, Басра җирлекләрендәге методикаларны үзенә җыеп камил бер шәригать барлыкка китерсә, Имам Малик Мәдинә әһелләреннән таянган күбрәк. Имам Малик. Шуңа күрә без Имам Малик тагын да яраграк китә. Бездә 20 рәкат Умар ибн Хаттаб җәмәгать белән укырга кушкан икән, без 20 рәкатны укыйбыз. Дүртәр, кемдер укый, кемдер икешәр укый. Безнең Татарстанда дүртәр кабул ителгән. 4 рәкат сайын тәравих укыйбыз. Ансын да теге халкыбыз саташып, буташып йөрмәстән, тизрәк булсын өчен, тәртип булсын өчен көтелгән, ансын аңлап була. Имам Маликның кебезнекенә караганда урак, аның 36 рәкат намаз. Машалла. 36. Алар 4 рәкат намаз укыйлар. Мен кайсы вакытта ачу килгәндә аны кертәсе килә. Бу минем нәфс. Ачу килгәндә. Белгәнгә күрә. Имам Малик ничек өйрәтә? Ул Умар ибн Хаттабны да ярата. Умар ибн Хаттабның да юлын саклый. Пәйгамбәрбезнең юлын саклый. Имам Малик калдыра. Умар ибн Хаттабныкын 4 рәкат җәмәгать белән укыйлар. 4 рәкат укыйлар аерым. Бу ял итү. Җәмәгать белән уку булса, монсы ял 4 рәкат сөннәт, 4 рәкат тарихны аерым уку. Аннар тагын 4 рәкат җәмәгать белән, аннар 4 рәкат тагын аерым. Аннар 4 рәкат җәмәгать белән, аннар 4 рәкат аерым, аннар 4 рәкат җәмәгать белән, аннар 4 рәкат аерым, аннар 4 рәкат җәмәгать белән. 36 рәкат булма. 16 бит монда 1 2 3 4, 4 16, 20, 36 рәкат. Анда миңа калса Малики мазһабында торучы кешеләр, әгәр дә ул чын күңелдән Малики мазһабында икән, көн сайын 36 рәкат намаз укый икән мәчеттә. Ахыргы көннәрдә алар ның чисталыгы миңа калса фириштәләр белән тәңгәлләшеп китә. Шундый авыр безнең өчен ханафилар. Без инде әйтәбез, Мәдинә шәһәрендә яшәгән кеше аның шундый кырыс методикасын кертүенә без аның теге, хөрмәт итәбез. Ләкин безнеке 27 кала безгә. Үзебезнең укыган тарихларыбыз белән матуруна әле безнең төнлә чәйчесе бар, җәйкене урда тотканда төнлә чәйчеп тәлгәрәсе бар. Гаиләң белән дә булып белгәрәсе бар. Безгә ул бераз авыррак. Мәдинәдә ул, Мәдинә шәһәрендә, Мәккә шәһәрендә менә ул бик яхшы туры килә. Киләбез Шафии мазһабына. Шафии мазһабына килгәндә, Шафии мазһабы, Шафии имам Шафии һәм имам Ахмад ибн Ханбал алар Абу Ханифа мазһабында хукымы сөртелгән хадисләрне тургызып, яңадан шәригатькә унтылган сөннәтләр дип кайтаралар. 8 рәкатларны, 8, 6, андан 8, 11, 13 рәкатларны кайтаралар. 8, 11, 13 үзең генә уку, җәмәгать белән укуларны, җәмәгать белән укганда алар 20 рәкатны кире кага алмыйлар, аның дәлиле катгый. Үзең генә укганда Шафии мазһабында 8 рәкат уку, Шафии мазһабы буенча ул теге гынах түгел диясем килә.
Шафи мазхабының дәлилен атайын, үзеңнән укыганда ничә рәкат укысаң да дөрес. Таравихны. Абу Ханифада үзеңнән укысаң мустан барамы? Шулай укма. То есть син 20-ны да укый аласың, 2-не дә укый аласың. Иң әзе 2, иң күбе 20. 20-дән артык бидгат. Үзеңнән укыганда теге ни иңдә укыганда анда шул теге Имам Малик атайын 36-ны укый аласың, но син нарушитель буласың, син җәмәгать белән укымаган буласың 20-сын, 16-сын. Димәк, үзеңнән укыганда Имам Малик атайынсаң 16 булып чыга. İmam Abu Hanifa mezhebinde taravih namazı cemaat bilen okurak gerek. Cemaat bilen okumanda üzüne kararga to'g'ri keladi. Üzüne kararga. Men sizga aytasim keladi, ul bigdiriz. Qaysi vaqtda shu qadliq olib qo'yasың iftordan. Iftorda vaqas qotishilarga to'g'ri keladi qaysi vaqtda. Unda cemaat bilen taravih okurak qolmay ham shuna ko'ra күбмегә кичен җитә шу кадрлыкны укыйсың. Монда безнең мезхебтә теге шундай аңлаулык бар, кешене аңлаулык. Безнең галимнәребез аны теге катлаулы хөкемләр калдырмаганнар. Мәдинәдә, Мәккәдә бездәге кебек погодный условия түгел. Анда төн белән көн тәңгәл. Төне буена 36 рәкат укып була. Анда бездә җәй көне булмый, кыш көне була. Шуңа күрә монда дәрсәнләр кирәк. Имам Малик мазхабын миннән сорасалар, Имам Малик мазхабының таралу урыны ул менә бу экватор. Экваторда Имам Малик мазхабы буенча яшәп була. Бездә Ханафи мазхабыннан яхшырак мазхаб туры килми безгә. Инде тамашачыбыздан килеп ирешкән икенче сорауга да күчсәк буладыр. Ипи балчыгын ташларга ярыймы? Һәм бу инде хәзрәт дини яктан сорау түгел, безнең Татарстан җирлегендә таралган гореф-гадәт буенча, яки алай эшләп ташласаң инде үз бәхетеңне, бәрәкәтеңне югалтырга мөмкинме? Мөмкин. Ипи балчыгы монда бер үзе генә түгел. Ипи балчыгы монда символ, ризык. Ипи балчыгы дигәндә татар халкында ул ризык. Бездә иң теге ачлыкның символы стелдә ипи булмауына авыр сөйләргә. Я сездем дә булсын. Миңа авыр ул сөйләргә бу теманы. Стелдә ипи булмау ул безнең символ. Шуңа күрә шулай дип әйтәләр. Ләкин ризыкның бүгенге көндә иң хәйрче кешенең дә стелдә ипи янына ниндидер ризык бар. Ләкин кызганычка каршы ризыкны ташлау гадәте таралган. Ризыкны ташларга ярамый. Мисал өчен ризыкны бозылса, аны ташларга ярый. Бозык ризыкны. Аш әчиде икән, аны ташларга ярый. Ләкин ашның әчүенә китергә ярамый. Мин аш мисалында китерәм. Тормыш тәҗрибәсеннән. Без бит аш пешерүчеләр күпчелек, аш пешермәүчеләр әле аз безнең илдә. Бөтенесе теге финик ашап кына яшәмәйләр, шулай бит. Ләкин нигә килгәндә азыкның әрәм булуына китерүне китерә торган сәбәпләрне булдырмаска кирәк. Шуңа күрә монда планирование урысча белән ул сүздә планлаштыру сәләте булырга тиеш. Хуҗада да, хуҗабикәдә дә. Хуҗасында да, хуҗабикәсендә дә. Әгәр дә ризык бозылмаган икән, ләкин синең ризык мул икән, бүлеш. Менә кайтыгыз да бөтенегез хәзерге мизгелдә безне тыңлаганда иләрендә утырган кешеләр бөтенесе халык арнашыннар да карасыннар. Минемчә бик сирәк кешедә халан динлегендә суыткыч була мидән, суыткычында аның соруга чыккан, яки соруга чыгарга менә торган азык табылучылар күпчелек. Ул азыкны аша белгермәгәнегезне аңлыйсыз. Алыгыздан илтеп бирегез мохтаҗ кешегә. Алыгыздан илтеп бирегез. Артыгы белән бирегез. Ләкин менә шушы азык бозылганнан соң ыргытуга җиткермәгез. Аш пешергәндә дә чамаларга кирәк.
гаиләдәге аш пешерүче, анда бөтен семьядан 2 генә кеше ашашы икән. Элекеге кебек тракторист тәлинкәсе дип атый миналарны, зур тәлинкәләр, элекеге зур тәлинкәләр белән 2-шәр, 3-шәр, 4-шәр тәлинкә ашашу юк хәзер. Шуңа күрә аш пешергәндә дә, азык хәзерләгәндә дә шамалап хәзерләргә кирәк. Бозылып, тагын да афәтлерәк бозылмаган килеш чүплеккә ыргытудан безгә котылырга кирәк. Ул чүплеккә бозылмаган азыкны ыргыту ачлыкка китерәчәк. Ул ачлыкка китерәчәк. Иртәме, соңмы ачлыкка китерәчәк. 2010 елда Аллаһ Тәгалә безгә бер күрсәтте. Кырылык аша ачлык бирде. Сугыштан соң дип күбесе әйтә, сугыш иң афәтле ди. Ачлык аннан соң ди, икенче урында тора ди. Минем күңел түремдә ачлык беренче урында тора. Сугыш вакытында азык әле бар икән, нәмәт бар. Ул бар әле азык. Сугыш вакытында начармы, яхшымы бар. Ачлык вакытында азык юк. Какой нинди анда сугыш турында уйларга, анда кеше уянганнан соң торырга хәле булмый. Торганнан соң барырга хәле булмый. Утырганнан соң аягүрә басырга хәле булмый. Аягүрә басканнан соң аның атларга хәле булмый. Атласа да, нитсә дә, ачтан үлгән кеше барлыкка килә икән, шәһәрдә яки авылда җир казырга кешеләрнең хәле калмый. Бу 1919, 20, 21 пик 21 елларда булган ачлык елларын әйтәм сезгә. 40 елда булган ачлык елларын әйтәм. 2010да Аллаһ Тәгалә безнең әле баштан сыйпады гына. Ачлык белән сыйпады гына. Кибетләр тулы азык иде. Аллаһ Тәгалә ачлык түгел, кырылык белән сыйпады гына безне. Ачлык нинди була икәнлеген күзәт. Аңлаган кеше аңлады. Аңламаган кеше аңламый аны. Ачлык килгәч тә аңламый. Ләкин берәр аңларга кирәк. 1921 елга ачлык елларында үлгән мәетне юганнан соң, юырга су булса, юганнан соң, аны җирләр өчен җирне казырга хәлләре булса да, мәетне төшерәләр бит. Мәетне төшергәндә аска 2-3 кеше төшә. Ул вакытта шулай ук булган, 2-3 кеше төшкән аска. Мәетне куйганнан соң, кем менә алган мәнгән, кем менә алмаган аңа кул бирергә хәле булмаган истәкләрнең. Кем менә алмаган. Кем менә алмаган шулар ачлыктан шунда үлгәннәр. Аларны алып кайтып юрга да хәлләр булмаган. Шуңа күрә шунда ук шул хәлләрендә бергә күмгәннәр. Бу әче хакыйкать. Мөмкин буны сез чыгармассыз эфирга. Ләкин бу мин белгән чын барлык. Мин моны белеп, Аллаһка шөкер, 43 ел яшим, үлмәдем. 43 ел яшәп. Ләкин бу белемдә безнең халык мохтаҗ. Урысча әйткәндә, закрытый показда булса да, моны күрсәтергә, аңларга сирергә кирәк. Бүген ул афәт. Ризыкны чүплеккә ташлау безнең ул тынычлык вакытындагы иң зур афәтләрнең берсе. Безнең сукбай этләребез сакчы этләргә караганда мулрак яши. Шуңа күрә шәһәр тулы сукбай эт. Шуңа күрә авыл тулы сукбай эт. Шуңа күрә безнең бәхет юк. Бәхетне тану юк, ул китте. Этибар өчен рәхмәт. Хәзрәт, сорау шуннан да Авыр сорау. Катлаулы, ачлык турында гына түгел, ризык турында да. Умман Аллаһ Тәгалә саны кешене төрлечә, кемнеңдер ризыгы күп булып та ашказанына, мәсәлән, берәр төрле авыру бирмичә, аңламаска мөмкин әле. Анда ризыгы күп бар икән. Монда төрле аспектларга кирип китеп була.
ризыгы булып та кадерен белмәгән кеше, яки ризыгы булып та ашый алмыйча кадерен белә, чөнки ул ашый алмый мәсәлән. Кемгәдер Аллаһ Тәгалә ризыкны эшкәртми торган итеп бирә ала, кемгәдер ризыкны Аллаһ Тәгалә аз бирә ала, кемгәдер Аллаһ Тәгалә тәмне тоюдан мәхрүм итә ала. Бик күп юллар бар. Инде менә шулар арасында эшкәрткән ризык чыкмау авыруы. Андый да бар, бер шундый хикмәтле вакыйга да бар бит, бер хаким турында, менә бөтен байлыгымны, ярты байлыгымны бирер идем, Бәдрәфкә чыга алу мөмкинлегенә дигән, ул чыннан да бик зур ниләр. Менә монда ике якны карыйсы килә. Беренчесе инде элек-электән килгән безнең әбиләрнең хикмәтле сүзләре, ул да булса тозны төкмә, тавыш чыга. Ипи валчыгын төкмә, бәрәкәтең, бәхетең китә. Соңгы арада күп кешеләр аны хурафат дип кенә әйтәләр дә, моңа ышанырга ярым, бу хурафат дип әйтәләр. Ләкин безнең әби бабайларыбыз моны һич тә хурафат сүзеннән түгелдер, бәлки нәкъ менә чыннан да ризыкка кадер, хөрмәт үстерер өчен әйткәннәрдер. Менә моны ничек аңларга? Чөнки әбиләрбез, бабайларыбыз теге ничектер моны кара мәче белән генә чагыштырып булмый. Теге кара мәче чыгып китсә, юл уңмый белән генә чагыштырасы килми бу мәсьәләне. Ул менә сез ике бер ничек алдыгыз, кара мәчегә кадәр нәрсәләр? Туз бар мәсәлән. Туз белән әпи мәсьәләсе. Әпи мәсьәләсен сөйләдем. Тамагым катса да сөйләп бетерә алдым, теге монда тулса да. Туз мәсьәләсен дә әйтәм. Ул булай гына түгел. Туз ул записываешь утеге үршеткәндә, татарча әйтергә тырышам, ул яздыра торган элемент. Туз яздыра торган элемент һәм аның кадере бар. Бик кадерле бер. Ул аңа нәрсә укыла, шуны яздыра үзенә. Начар бер укуса начарны яздыра, яхшы бер укуса яхшыны яздыра. Шуңа күрә кадерле. Беренчедән бар хаталы фикер. Борынгы вакытта тузны алырга авыр булган, шуңа күрә шулай дип куркытканнар, кыйммәт булганнар. Борынгы вакытта авыр булмаган ул, аны борынгы вакытта әпи дә, туз да кыйммәт булган, ул аларның хакыйкый бәясе булган борынгы вакытта. Хәзерге көндә әпинең хакыйкый бәясе бик кыйммәт. Ләкин аны без түлибез, түләгәнебезне сизмибез. Ул хәзерге экономика системасында ниләр белән шундый субсидия дигән төшенчә бар. Субсидиялар белән дәүләт тарафыннан әпинең чын бәясе түләнелеп бара. Халыкка куелган бәя ул хакыйкый бәя түгел. Әгәр дә сез әпинең бәясен беләсегез килсә, үзегезнең 6 сот җирегездә бер урын табыгыз, бер түтәл. Шул түтәлдә будай үстерегез, арыш үстерегез. Кайсының тәмен яратасыз, шунысын үстерегез. Аны җыеп алыгыз. Аны эшкәртегез. Аны онга әйләндерегез. Аны пешерегез. Һәм шул әпиегезне өстәргә куегыз. Ул әпи җир йөзендә иң себестоимость дигән төшә бар. Себестоимость ягыннан иң кыйммәт әпиләрнең була. Ләкин ул иң тәмле әпи була. Һәм ул чын әпи була. Монда сез тулысынча ул әпигә бәяне үзегез кертегез. Ул икмәккә, әпи диалекталь, ипи, иллегә икмәк. Ул икмәккә сез үзегезнең хезмәтегезне, үзегезнең булдыклыгызны кертегез. Ул Аллаһтан иде, җирдән үсеп чыкты. Син бер будай салдың, башыкта анда безнең күбрәк будай. Уннан артык. Шуңа күрә бер будай салдың, бер будай алдың. Аллаһ бирде уже сиңа. Инде бирде. Син ул будайны эшкәрттең, киптерттең, сковородкада киптердең, төрле эшләр эшләдең. Аннан аны үз кулың белән, бер нинди заводлар түгел, үз кулың белән. Аннан соң аны нинди борынгы рецептлар бар, теге нисез чүпрәсез рецептлар бар, шулар белән пешердең. Чүпрә салып пешерсәң, кеше әгәр дә
ашказаны эшләсә, чүпрә салып та пешерә ала инде. Чүпрә пешердең инде япенне, өстәлгә куйдың. Аны син 50 сумга сатмыйсың. Бармачак. Мин шулай эшли алган кешедән барып 50 сумга алырга риза. Сатамы мин аны 50 сумга? Сатмый. Кибеттән барып алганда кыйммәт. Ник дисәң, анда хезмәте кермәгән, монда хезмәте кергән. Хакыйкый ипу. Әтигесе дәүләтебезнең тырышлыгы өчен рәхмәт. Ансы дөрестән дә безнең илебездәге советташ чорындагы экономикага салынган корректировканың нәтиҗәсе. Ул ачлык белән көрәшү вакытында барлыкка килгән. Ачлык каян килде? Бу икмәкнең кадерен белү бетте ул вакытта. Әйтегез, шушы урында тукталабыз. Инде Рөстәм хәзрәт бер фикер әйтте, ачып карага холодильникларны. Менә хәзер шунда тукталыйк. Карыйк үзебезнең шкафларыбызны, суыткычларыбызны һәм нәрсәләрне карыйлабыз, карыйк, киңәшләр әйтелде, үтәрбез. Бүген монда килгән өчен сезгә инде Аллаһның рәхмәте булсын. Сау булашабыз, хәзрәт. Ни кызганыч вакыт бетте. Ләкин бәлки шушы темадан, бәлки бүтән сораулардан башларбыз дип икенче көндәсенә шунда чакырып калабыз. Иншалла, әле шунда хәтта ки шушы ризык мәсьәләсендә дә бик күп сөйләп булыр. Шуңа күрә озакка түгел дип саулашабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Вагазларыбызның бәхетен, рәхәтен дөньяда, ахирәттә бүтән безгә, сөйләүчегә дә, тыңлаучыга да күрергә насыйп әйләсен. Амин шабысын. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, инде имамнан сыйык тапшыруның чираттагы чыгарылыш ахырына якынлашты. Исегезгә төшерәбез. Бүген бездә кунакта сезнең сорауларыгызга җавап кайтаручы имамыбыз, Казаныбызның баш мөхтәсибе Рөстәм хәзрәт Вәлиуллин иде. Инде Аллаһ Тәгалә аңа үз рәхмәтләрен бирсен, шәфкатьләрен бирсен, бәрәкәтләрен бирсен. Сезгә дә шулай ук Аллаһның сәламе, рәхмәте, бәрәкәте булса иде дигән теләктә сау булашабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.